Кем гаепле 7-нче сыйныф укучысына билгесез мәддә сипкәннәр? Түзексезлекме, ут төртүме, ни өчен тик торган машина яна башлаган? 70-тә дә сәхнә түрендә. Җидегән чишмә әдәби берләшмәсе Алмаз Хәмзин юбилейына багышланды. Интер каналы үз эшендә дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Гүлия Нигъмәтуллина. Хәерле кич. Мәктәп ашханәсендә 7-нче сыйныф укучысы өстенә билгесез матдә белән сипкәннәр. Нәтиҗәдә ир бала химик пешү җәрәхәтләре белән хастаханәгә озатыла. Тулырак мәгълүмат алдагы материалда. Башы, муены, җилкәсе һәм аркасы 14 яшьлек Руслан сөйләүенчә, әлеге җәрәхәтләрне ул мәктәп ашханәсендә алган. Укучы малайлар аның өстенә ниндидер матдә сипкәннәр. Ну, я сначала не знал, я просто Башта бер нәрсә дә аңламадым, утыруымны дәвам иттем, соңыннан сизеп, юып карадым, ди укучы. Юганда су муенына агып төшә, берничә минуттан тәне әшәтә башлый, пешү җәрәхәтләре барлыкка килә. Зыян күрүче малайның әнисе хокук сакчыларына мөрәҗәгать иткән. 6 человек подозреваемых. Шикләр исемлегендә 6 кеше, берсе дә гаепләрен танымый, чөнки ашханәдә видео күзәтү камералары урнаштырылмаган, ди малайның әнисе. Мәктәп җитәкчелеге исә әлеге очракны башкача тасвирлый. Полицияга да беренче булып алар мөрәҗәгать иткән. Директор әйтүенчә, пешү җәрәхәтләрен малай пәнҗешәмбе көнне алган. Җомга исә берни дә булмагандай укырга килгән. Әбисе табибка күрсәтмәгән. Мы предприняли, отправили ребенка в больницу. Без баланы хастаханәгә алып бардык, беренче ярдәм күрсәттеләр. Сорау алганнан соң бали булмаган балалар белән эшләү комиссиясенә мөрәҗәгать иттек. Барысында мәктәп эшләде, ди мәктәп директоры. Укучылар белән укытучылардан сораштыру ясаганнар. Әлегә бернинди дә дәлилләр юк. Һәр якның үз фаразы. Хәзер әлеге эш белән прокуратура кызыксанган. Мәктәптә тикшерүләр башланган. Кадрлар үзгәреше Татарстан Дәүләт Советының иктисад, инвестицияләр һәм эшмәкәрлек буенча комитет рәисе Рафис Бурханов республиканың мәгариф һәм фән министры вазифаларын башкаручы итеп билгеләнде. Элеккеге җитәкче Энгел Фаттахов башка эшкә күчү сәбәпле азат ителде. Сүз уңайыннан Татарстанда татар телен укыту буенча мәсьәләгә ачыклык кертелде. Республика конституциясе буенча рус һәм татар телләре тигез хукуклы дәүләт телләре булып санала. 29 ноябрьдә Татарстан парламенты уку йортларында татар телен ирекле рәвештә укыту өчен тавыш бирделәр. Шахитләр берничә автомобильне янудан саклап калалар. Ял көннәрендә Үзәк почтасы тирәсендәге машина кую урынында кинәт бер корыч ат дөрләп яна башлый. Узып баручылар сөйләүенчә, ут төртү фаразы булырга охшамаган, чөнки хуҗасы кибеткә дә кирип җитә алмый. Санаулы минутларда ул көлгә әйләнә. Янәшәдәгеләргә дә зур куркыныч яный. Түбән камалар уяулыгы белән башка машиналарны саклап калырга өлгерәләр. Хәзер тикшерү бара. Кызыклы шәхесләр, танылган әдәбият һәм сәнгать сөючеләре, якташлар Түбән Камада 81 елдан бирле үткәрелеп килүче 7-нче чишмә кичәсе кемне генә кабул итмәгән. Бу юлы сәхнә түрендә Алмаз Хәмзин, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, юмор остасы, язучы, популяр җырлар авторы 70 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Түбән Кама халкы аның хөрмәтенә зур концерт оештыра. Юмор җыр моңга бай кичәдә безнең хәбәрчебездә булып кайтты. Сәхнәдә Хәмзиннар гаиләсе, әтиле кызлы җидегән чишмәнең гимнынә әверелгән җырны башкара. Бүгенге әдәби музыкаль кише нәк Алмаз Наил улының тормыш юлына һәм иҗатына багышлана. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, атказанган сәнгать эшлеклесе, юмор остасы, язучы 70 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Менә шулай дусларча кочаклашып, җыр башкарып, алар 70 ел дәвамында бергә. Алмаз Хәмзин белән Розил Вәлиев Түбән Камның Ташлык авылында туып үскәннәр. Биредә бер парта артында белем алганнар, дуслыклары да шул вакытта башланган. Шунысы сакландыргыч, миннәтләр сорагында мин әйтәм, Алмаз белән бер тапкыр әйткәләшкәнегез, үпкәләшкәнегез бар дигәч, мин әйтәм, шак катып уйлап торам да, мин ишләп без 70 ел бергә яшәп, ярашы яшәп, 11 ел бер класста, бер партада утырып, ничек без бер хачында бер-беребезгә үпкәләшмәдек, Алмаз, бу бит могҗиза,
Кеше кытлаулар, жер биюлер белән үрелеп барды. Шоярулар да күп булды. Монда юбилярның иҗатташлары, дуслары һәм якыннары җыелды. Әйтергә кирәк, Алмаз Хамзин күп кырлы шәхес. Ул дистәләгән популяр җырлар, повесть хикәяләр, юморескалар авторы. Килгән кунаклар өчен якташыбыз Алмаз Хамзин бүләк өр яңа китап алып килгән. Аның исеме Җидегән чишмә. Җыентык 392 биттан тора. Юмор остасы шаяртып әйткәнчә, аның авырлыгы 2 килограмм. Алмаз Хамзин китапны ел ярым язган архивларда да казанырга туры килде, ди автор. Бу бик зур китап. Бу Түбән Каманы нурлы иткән китап турында язылган. Җидегән чишмә турында язылган бу. Әдәби берләшмә турында язылган. Шуңа күрә мин бик зур эш эшләдем. Горурланып йөрәм шушы китап белән. Менә барлык мәсьәләләргә әйткәнмешә, милләт үзеннән әтиянең янында җавап бирәләй. Җидегән чишмә авторның быел басылып чыккан 3-нче җыентыгы 2017-дә Алмаз Хамзинның тагын 2 повесте дөнья күргән. Шуңа да аның иҗат җимешләрен Түбән Камда укыйлар һәм яраталар дип әйтергә була. Сәләтле кеше, мәхәббәтле кеше, ягымлы кеше. Аңа менә шушы юбилейны матур-матур исән-сау гына үткәрергә. Аны бик яратабыз, ул бит сабан туйларында бара, җәй көннәрендә. Шуның өчен ашыга-ашыга тегләп тә беттек килгәндә. Телевизордан да карыйм, килгән вакытта тоже концертына да барам, карыйм, яратам. Мин аны бик яхшы беләм, чөнки ул минем иремнең иптәшемнең авылдашы. Алмаз абыйны бик беләбез, бөтен бәйрәмнәрдә катнаша ул безнең авылда, сабан туйларына үткәрәләр, Айдар абый белән бергә. Бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Бөтен җире белән дә. Сүзе белән дә, җыры белән дә, бие белән дә. Талант, везде талант. Алмаз Хамзин иҗат җимешләре белән генә түгел, беренче чиратта гаиләсе белән үрнәкле шәхес. Балалары да әтиләре юлыннан киткән. Алия танылган җырчы, улы Адел тавыш режиссеры. Уртак җимешләре дә бар. Сәнгать кешеләре өчен иң зур бәхет шул түгелмени. Әлбина Вәлиева, Рафаил Рақипов, НТР яңалыклары. Укучыларга гаилә тәрбиясе буенча класс сәгатьләре кертелә башлады. Хәер, мондый дәресләр 2 ел элек гамәлгә кертелә. Өлкән сыйныф укучыларына гаилә кору мәсьәләләре, бер-беренә карата мөнәсәбәт турында сөйлиләр. Дөрес, әлеге дәресләрнең бердәм методик кулланмасы төзелеп бетмәгән. Шуңа да тәҗрибә уртаклашу максатыннан Түбән Камага Татарстанның төрле район һәм шәһәрләреннән 200-гә якын укытучы килде. 35-нче лицейда аларга ачык дәресләр күрсәтелде, актлар залында педагогик укулар оештырылды. Гаилә тәрбиясе ул һәрбер кеше өчен кирәкле, бик кыйммәтле әйбер. Бары тик гаиләдә тәрбияләнгәндә генә бала үзенең кыйммәтләрен таба, үзенең тәрбиясен ала. Шуңа күрә бүгенге көндә мәктәпләрдә гаилә тәрбиясе бирү бик мөһим эшләрнең берсе. Һәм менә бу чара шуңа күрә дә бик кыйммәтле чараларның берсе булып тора. Профессиональ яктан әзерләнгән педагоглар булырга тиеш. В основном алар не психолог, вот, есть социальный педагог. Она сам юридическое образование алган кешеләр. Түбән Камалы жиңу яулады. 10-нче мәктәпнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Альбина Никитина Нишкәбел 2017 республика бәйгесенең финалында чыгыш ясады. Хатын-кыз жюри әгъзалары игътибарына керәшен мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен чагылдырган чыгышын тәкъдим итте. Милли костюмнар, җырлар, биюләр, сәхнәгә аның гаиләсе, туганнары, дуслары да чыкты. Нәтиҗәдә Түбән Камалы Альбина Никитина иң саф күңелле Нишкәбел номинациясендә жиңу яулады. Ә хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт җитте. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Тукай музеен сөкләндерүчеләр тарихи ядкарлар тапкан Шамил йорты хәзерге вакытта Абдулла Тукайның әдәби музее капка баганалары астында бер гасырдан артык яткан аддагалары яткан. Музей мөдире әйтүенчә, ремонт эшләре вакытында бинада элеккеге кайчылар, пыяла савытлар, чынаяк ватыклары һәм борынгы үзенчәлекле кадаклар чыга. Шулай ук Казанда булмаган Петербургта гына сакланып калган Абдулла Тукайның Сабит укырга өйрәнү китабы электрон вариантта бүгенге көндә музейга кайтарыла. Яңартылган бина быел декабр азагына музейчылар карамагына тапшырылачак.
Волгоградта татар ауылы кешесенең яшәү рәвешен чагылдырган күргәзмә ачыла. Әлеге төбәктә татарлар 130 милләт вәкиле арасында сон ягыннан 5-нче экспозицияда татар йортының интерьерын булдырырга омтылганнар. Күргәзмәгә килүчеләр игътибарына татар мише эш кораллары, йорт кирәк-яраклары, дини гореф-гадәтләрне чагылдыра торган экспонатлар, милли кием-салым тәкъдим ителә. Мәликәгә Татарстанның атказанган артисты исеме бирелде. Соңгы елларны Мәликә Мәскәүдә яши, күбрәк башкала сәхнәләрендә чыгыш ясый, әмма татарлыгын беркайчан онытмый, татар җырларыннан аерылмый. Казахстанда узган җыр бәйгесендә дә ул татар кызы буларак милләтебез данын яклады. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Мин Гүлия Нигъмәтуллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Кичләрегез хәерле үтсен. Бишенче декабрьдә Түбән Камында болтлы һава торышы булуы көтелә. Көндез температура 2-1 градус салкын. Атмосфера басымы Төркемеш баганасының 749 миллиметрын тәшкил итә. Атна дәвамында кар явачак дип фаразлый синоптиклар.